Hayırlı kеш эфирде яңалыклар студияда мен Римма Абзалова бүгінгі чыгарылышта. Табиблар өлкәннәр янына үзләре бара, авылларда мобиль поликлиник эшли. Ялда итәләр сәламәтлекләрен ныгыталар. Урман иле лагерында беренче смена ачылды. Спорт түрі булмаса да, спорттан ким түгел. 21 июньдә халыкара йога көне билгеләп үтелә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Кичә Мөслимдә Украинадагы махсус хәрби операциядә һәлак булган райондашыбызны җирләделәр. Матәм митинг Илмир Мунасыповның туган авылы Ташлыярда үтте. Хәрби белән сугышлашырга район җитәкчелеге, оешма предприятие вәкилләре, туганнары, дуслары, авылдашлары килгән иде. Рядовой Илмир Мунасыпов Ташлыяр егете 2022 елның майында Россия хәрби көчләренә контракт негезендә хезмәткә алына. 7 июньдә Илмир хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Илмир Инсафович, наш земляк, ценой своей жизни отважно сражался за свободу и независимость не только настоящего, но и будущего поколения России и Республики Татарстан. Его жизнь является примером отважного служения Отечеству для всех нас. Илмир гади авыл җигете кыска гына гомере белән үз ватаныңны ничек яратырга, ничек сакларга кирәклеген күрсәтте. Үзенең батырлыгы белән ул безнең бөек Россия алдындагы бурычка һәм антка тугрылыкның нәрсә икәнен күрсәтте. Илмир Мунасыпов кыюлык, ныклык, бурычка тугрылык, чын батырлык үрнәге күрсәтте, диде Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары Дажгын Гасанов. Райондашыбыз үлгәннән соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Илмир Мунасыповның әнисе Фәридә ханым матәм митингында катнашкан, гаиләнең кайгысын уртаклашкан һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Бөтенегезгә дә бик зур рәхмәт килгәнегез өчен, Илмирне кадерләп килгәнегез өчен. Берүзгә дә кайгы хәсрәттәр килмәсен. Райондашыбыз хезмәт иткән хәрби часть туганнары тарафыннан да кайгы уртаклашу сүзләр яңгырады. 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң райондашыбызны матәм маршы астында соңгы юлга озаттылар. Илмир белән без мәктәптә укыганда гел елмаеп тора торган егет иде. Конфликтка керми беркайчан да гел елмаеп тора, шаярта. Бергә аның белән көрәшкә йөрдек. Аннары күрше авылга басудан иртән төшеп китәек бергә. Бергә кайтаек кыш көннәрендә теге Бәрзә без поддержка торайык, укыганда һәр вакыт бер-беребезне яклап, ярдәм итеп, миңа кеңәш итә, миңа кеңәш итәм. Бер класста укыдык, бер парт артында утырдык. Ошак күңелле, һәр вакытта ярдәмче кеше иде ул. Зур югалту инде безнең өчен. Әтәйсенә сабырлык итсә инде, авыртуга җиңелсә инде. Илмир Мунасыпов ватанына тугры, намуслы солдат үрнәге булып, хәтерләрдә мәңге сакланачак. Йөрәктәге яраны сүзләр белән төзәтеп булмый, әмма райондашыбыз аның намуслы, фидакар тормышы турында хатирәләр үлемнән көчлерәк. Римма Абзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Демография милли проекты кысаларында Мөслим авылларында күчмә мобиль поликлиник эшли. 1 июньнән Иске Карамалы авылында махсус җиһазландырылган автомашинада авыл халкын бер атна дәвамында тар профильле белгечләр кабул итте. Бу атна башында күчмә поликлиника Михайловка җирлегенә күчте. Йорчалы шәһәренең 5-нче шәһәр хастаханәсе табиблары мобиль поликлиникага халыкның теләп килүләрен билгеләп үтте. Тикшерү вакытында күп кешеләр шикәр авыру, йөрәк кан тамырлары авырулары булуы ачыкланган. Мобильный поликлиника кешеләргә бик кирәкле үзгәреш. Чөнки пациентлар алар больницага барырга, яшьләре олы, хәрәкәтләре авыр, шул яктан мобильная поликлиника файдалы дип мин саныйм. Основная цель реализации этой программы – это улучшение доступности оказания медицинской помощи. Поэтому такие мероприятия наши жители нашего района ждут. И я думаю, в дальнейшем эта программа будет существовать в нашей республике, в том числе будет соответствующий выезд в наш район. Күчмә мобиль поликлиника комплексы заманча медицина аппаратурасы белән җиһазландырылган. Әлеге автомашинада хезмәт күрсәтүче табиблар белән авыл халкы рәхәтләнеп русча да, соф татар телендә дә аралашты. Авыл өчен мондый күчмә поликлиникалар бик кирәк. Ни өчен? Чөнки авыл кешесе ул әле үзенең хуҗалыгыннан тиз генә чыгып китә алмый. Ул әле авырса да, авыл кешесе авырса да, әле үтәр әле дип йөри. Күчмә поликлиника килү безнең авыл халкына бик уңайлы.
бигрәк тә безнең ише өлкән кешеләргә, кемнең транспорты булмаган кешеләргә бик уңайлы, бик зур рәхмәт аларга. Для нас то, что приехало в наше село мобильная поликлиника, это очень даже хорошо. Жители не могут, которые ходить, ездить на дальние расстояния. Для них это хорошо. На своих машинах мы будем возить, перевозить, кто не может. Сегодня с утра большое количество жителей из ближайших населений было много. Холыкны керекле документлар белән мобиль поликлиникага китерүне Михайловка фельдшер-акушерлык пункты мөдире Гөлшат Гайсин оештырган. Мобиль поликлиникада регистратура, лаборатория, диагностика, терапевт, эндокринолог, офтальмолог, невролог, гинеколог, уролог бүлмәләре бар. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы җирлегебездә зона семинар киңәшмәсен үткәрде. Ул 2022 ел уңышын формалаштыру, игеннәрне тәрбияләү мәсьәләләренә багышланган иде. Апрель-май айлары суык һәм бик яңгырлы килде. Бу үз чиратында шүп үләннәре һәм корткычларның күпләп үрчүенә, авырулар таралуга уңайлы шартлар тудырды. Бүгенге шартларда ашыгыч рәвештә нинди агрочаралар күрергә, заманча нинди ысуллар файдаланып иген тәрбияләргә, аграриялар шул хакта сөйләште. Есть чем поделиться, есть новые технологии, время не стоит на месте, технологии не стоят на месте. Поэтому рады вас видеть, пообщаемся, посмотрим, что есть нового, какие рекомендации нам Минсельхоз приготовил. Төп мәсьәләләр безнең быел сыелның уңышын дөрес итеп формировать итеп, җитештереп дип әйтгәндә, көзге уборкага яхшы уңышлар белән керү вопрослары, мәсьәләләр күтәрелә бүгенге көндә. Без бүгенге көндә үзебезнең основной, үзебезнең эшләргә тиешле эшләр турында сөйләшеп китәргә дип җыелыштык. Киңәшмәнең август Мөслим басуында узуы юкка түгел. Мөслим Минзәлә Азнакай районнарында эшләүче август Мөслим агрофирмасы 54 мең гектар мәйданда икмәк үстерә. Шуның 39 меңен быел чәчелгән җирләр тәшкил итә. Нәтиҗәле эшләп килә бүгенге көндә безнең август şirketine кергәннәр август Мөслим хуҗалыгы. Тәҗрибә уртаклашып, бер-беребез белән аралашып, аңлашып китергә беләбез. Август фирмасы эшли башлагачтан соң Мөслим районының безнең күрше хуҗалыкларының басулары күзне кызыктыра. Шул кадәр бик матур булып уңыш формалаштыралар. Шуңа менә бүгенге көндә инде безнең игеннәрне тәрбияли торган вакыт. Именно шул уңышка нигез сала торган вакыт, нәрсәләр белән эшләр микән? Алардан нәрсә алып була? Безгә кайтып шушы опытны уртаклашасы килә инде. Авыл хуҗалыгы белгечләре якын киләчәктә күп еллык үләннәр, язгы һәм көзге культуралар белән үткәрелергә тиешле агротехник чаралар турында сөйләде. Терлек азыгы өчен үстерелүче һәр культураны комплекслы тукландыру, саклау буенча киңәшләрен җиткерде. На данном мероприятии мы рассматриваем вопросы, затрагиваем вопросы, которые необходимо решить в ближайшее время. Это защитные мероприятия, на озимых культурах надо провести, в посевах яровых культур, горох. Также затрагивается вопрос кормозаготовки и рассматриваем вопросы питания, защиты растений в целом, в комплексе. Рассматривается каждая культура. Мы даем рекомендации, какие нужно использовать препараты в ближайшее время. Киңәшмәдә катнашучылар туфрак уңдырышлылыгын күтәрүдә химик мелиорацияның һәм органик матдәләрнең роле турында мәгълүмат алды. Әзерләнгән күргәзмә фән-техника казанышлары белән дә танышырга мөмкинлек бирде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Урман или ялкын сәламәтләндерү лагерының эшли башлауы турында хәбәр иткән идек. Бу атнада лагерның ачу тантанасы булды. Балалар җыр биюле тамаша тәкъдим итте. Лагерь эшчәнлеге турында Ләйсән Сабирова әзерләгән сюжетта. Беренче сменада 60 бала ял итә. Алар 2 отрядка бүленгән һәм 2 корпуста яши. Биналарда бөтен уңайлыклар да тудырылган. Душ, бәдрәфләр эштә, су җылытучы бойлер көйләнгән. Балалар иртәнге 8дә торып, иңелек йокы бүлмәләрен тәртипкә сала, аннары иртәнге ашка бара. Көн дәвамында районның оешма предприятиеләре хезмәткәрләре белән очрашулар яки башка төрле күңелле чаралар оештырыла. Я здесь второй год, мне здесь очень нравится. Здесь есть красивые места. У нас сегодня открытие. Мы подготовили номера, стихотворения, разные танцы. 2 отрядка 4 вожатый билгеләнгән. Шулай ук өлкән вожатый һәм лагерь начальнигы, медпунктта һәр вакыт медицина хезмәткәре бар.
Мен өзім район хастаханасында эшлим. Хәзер җәйге лагерь вакытында монда җибәрелдем. 24 сәгать балаларның сәламәтлеге сагында торам. Лагерда көненә 5 тапкыр ашаталар. Кайнар ризык район үзәгеннән килә. Ашханада Мөслимнең политехника техникумының өлкән курсларында укучы кызлар хезмәт куя. Урман иленең лагерында безнең кайнар аш алып килү оештырыла инде. Мөслим гимназия базасында пешерелә. Көнегә 5 тапкыр ашаталар. Алай балалар бик шат һәм канагат. Ачылу тантанасына балалар концерт номерлары әзерләгән иде. Шурада район башлыгы Альберт Хужин да катнашты һәм балаларга күңелле яллар теләде. Инде сезгә дә чын күңелдән бер яктан кызыгам, менә сезнең яшькә ятып, шунда сезнең яшькә кайтып, шулай сезнең белән бер лагерьда булырга дигән уйлы хыяллар белән ләкин инде кайтып булмый, но мин сезнең өчен бик сөенәм. Матур итеп ял итегез, булган вакытны әрәм итмәгез, әйме. Үйгә кайтырга дигән уй бер генә әйберне унагыз. Өйдә әле сез тагын 2 аяннан соң ятачаксыз, шулай бит инде. Ә менә бу мизгелләр ул кабатланмас. Балалар урман иле лагерен бик ярата, чөнки алар монда яңа дуслар таба, бер-берсе белән аралаша, кесә телефоннарыннан ял итә. Урман һавасы сәламәтлек өчен дә файдалы. Мин лагерьга 3нче ел йөрим. Иртән уянам, рәхәт тәмле ашаталар. Лагерь ул бик рәхәт җир. Монда күп дуслар табасың. Общество сөйләшәсең, закрытый булмыйчаксың. Без монда в свободное время чыгып монда футболлар уйныйбыз, волейбол, либо настольные игры тегендә. Телефоннарны җыялар, бик утырасы да килми инде. Монда әйбәт. Яшелицалар күп, әйбәт итеп ашыйбыз. Но безгә ашый. Лагерьнең беренче сменасы июнь ахырына кадәр бара. 4 июльдә икенче смена башлана һәм анда 80 бала ял итәчәк. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Узган атнада районда Сабан туйлар гөрләде. Бу атнада районның картлар һәм инвалидлар йортында да Сабан туй үтте. Бәйрәмдә район башлыгы Альберт Хужин да катнашты. Бәйрәмне оешманың директоры Гөлнар Шакирянова ачып җибәрде. Сабан туйның рәсми өлешеннән соң өлкәннәр күңел ачты. Картлар йортында яшәүчеләр бу бәйрәмне елда көтеп алуларын, чараны оештыручыларга рәхмәтле булуларын җиткерде. Каждый год устраивают, каждый год обязательно даже, каждый год. И для нас это вот самая радость, самая. Всех туда на ик, а мы здесь устраиваем сами себе праздники. Все-таки без муда, как люди немножко ограничены возможностями, мы очень довольны то, что у вас происходит в данный день. Как бы не забытый, не заброшенный, у каждого свои впечатления. И большое еще раз спасибо. Наша администрация все это как бы внимание обращает. Милли бәйрәмнәргә мәхәббәт һәм хөрмәт тәрбияләү, кешеләр арасында төрле милләтләргә карата достана мөнәсәбәттә булу бу чараның максаты булып тора. Монда Аллаһка шөкер, әйбәт яшәйбез, күңелле, чиста. Директорлар бик әйбәт, benim өченгә бада дус. Безнең картлар һәм инвалидлар интернат йортында һәр вакыт шулай өлкәннәрнең күңелләрен күрер өчен төрле матур мәдәни чаралар оештырып барабыз инде. Бөтен бәйрәмнәрне үткәрәбез, тарихи даталарны билгеләп үтәбез һәм инде әлбәттә өлкәннәрнең иң яратканы инде көтеп алганы шушы Сабан туй бәйрәме. Бүгенге чара менә Малый Сабан туй дип атала. Шушы бәйрәмебезгә безнең өлкәннәребезне хөрмәтләп, аларның яшәешен карарга район башлыгы Хузин Альберт Робертович килде. Өлкән буынга карата мөнәсәбәт җәмгыятьнең үсеш дәрәҗәсен билгели. Әби-бабайлар бу көнне дәртле музыка астында биетләр, үзләре дә җырлар җырлады. Социаль хезмәт алучылар таяк тартышу, бүләкләр кисү, чүлмәк вату кебек ярышларда актив катнашты. Бәйрәм өлкәннәргә күтәренке кәеф бүләк итте. Лилия Шәймиева, Ойрат Фасылов, Мөслим телевидениесе. Авыл Сабан туйлары гадиллеге, халыкчанлыгы белән җәлеп итә. Туганнар, дуслар, сыйныфташлар, авылдашлар белән очрашу мөмкинлеге бу. Иске Карамалы Сабан туе Сәлих Җанвәлиев паркында узды. Авыл халкы да, кунаклар да күп иде бәйрәмдә. Сабан туен авыл имамы Сөләйман хәзрәт ачты. Коръән сүрәләрендә укыды, вәгазьдә сөйләде хәзрәт. Сабан туе тарихына тукталып, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклауның әһәмияте турында да аңлатты. Сабан туена җыелучыларны Иске Карамалы авыл җирлеге башлыгы Илнур Кәримов һәм район хакимияте вәкиле, башкарма комитетының инфраструктур үсеш бүлеге җитәкчесе Дамир Мөхәммәтдинов та сәламләде. Бөтен халыкның улысының да, яшенең дә көтеп алган бәйрәме, елга бер килә торган, мәшәй итеп, игеннәрне җир куенына салганнан соң элек-электән мәшәй бәйрәм иткәннәр. Хәзер дә менә бит матур итеп бәйрәм итәбез.
Халык бик матур ял итә, читтән кунаклар кайта. Рәхимсәләр Жанабиның паркы дип аталды бит инде. Агачларның берничәсенең төпләрен үземдә кададым. Мәктәптә укыган чагында шушында шакырлар каду өмәсендә без дә катнаштык. Мәңгелек олы матур парк барлыкка килде. Яшьләр бездән калган яшьләр аны сакласыннар. Бәйрәм милли уеннары белән күңелле. Капчык сугышы, чүлмәк ату, капчык киеп, кашыкка йомырка салып йөгерү уеннарның берсе дә игътибардан читтә калмады. Сабан туеның төп бизәге милли көрәш. Иске Карамалы Сабан туенда яңа Карамалы оныга Айдар Шәрифуллин батыр калды. Сабан той шул классташларны, туганнарның бердән-бер татарларны бәйрәме. Шул вакытта бөтенебез җыелып чыраша торган бәйрәм. Бу безнең милли традиция, былтыргы Россия Сабан туйда бик күңелле булган, анда кайткан. Менә Муслим районы шулар белән тагы да күтәрелеп китте. Сабан туенда спорт ярышлары да оештырылды. Гер күтәрү, кул көрәше, турникта тартылу. Кыз балаларда турникта күтәрелде хәтта. Бүләкләр дә саллы иде. Татарча көрәш белән гер күтәрүдә җиңүчеләр телевизор белән бүләкләнде. Бүләкләрне Агромастер җитештерү компаниясе генераль директоры Илгиз Исламов әзерләгән. Моннан тыш Наил Муллин Август Муслим җаваплыгы шекләнгән җәмгыяте дә иганәчелек ярдәме күрсәткән. Мен енді мында туғаннан берлі шушында қайтабыз, шушында қатнашабыз, теге шырашабыз. Ол бір қат. Өзінің бірге ішлеген, бірге өскен малайлар білен шырашу. Шунда достлар білен шырашу, туғанлар білен шырашу. Ол бәйрам тегеней. Обязательный бәйрам түгел ол. Ол теге 60 итерге керек мұны дейтірген бәйрам түгел бұл. Просто халық байрамы. Бала шақта, үсмір шақта, шушында өтті. Мәктәп елларында біз кішкенеден өгіл сабан туйларын күтіп алайдық. Ат шабашыларында қатнашқан олды. Башқа түрлі йолаларда, ойынларда қатнашып шушында өстік. Әміна бүгін шушы яшқа еткенше қадар әр елі біз бұл ауылға, Карамалыға қайтып қалғанымыз жоқ. Көп вақиғаларны еске түсіреміз. Әміна бүгін сабан туйы күнні өзіміздің қайшандар оқытқан оқушыларымыз келіп исәнләшкәч, күңелгә ниндидер җылылык тагын бер якты нур иңә. Ярышларда катнашучылар белән бер рәттән җырлап биеп күңел ачучылар да күп булды бәйрәмдә. Һәркем осталыгын күрсәтте. Туганнары, дуслары белән күреште, чын күңелдән күңел ачты. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе. Узган шимбәдә Русшуган авылында да Троица бәйрәме үтте. Троицына Кайын бәйрәме дип йөртәләр. Троица православие динендәгеләр өчен зур бәйрәм булып санала. Бәйрәмгә бик күп халык җыелган иде. Чараны Черемушка вокаль ансамбле ачты. Соңгы елларда Русшуган авылында бик матур чаралар уза, халык актив һәм бердәм булуы белән аерылып тора. Русшуганда узган бәйрәмнәрдә башка милләт халыклары да бик теләп катнаша. Троицу мы проводим уже 4-й год подряд. Очень интересный православный праздник. Встречаем всех гостей, всех желающих к нам в гости. Желаю, чтобы и в дальнейшем всегда вот так весело, вместе, дружно жили и отмечали наши праздники. Быел инде бу Троица бәйрәме яңа чара уза. Яңа уеннар барлыкка килде. Менә балаларга бик шуй. Оларда тартылыр дип уйлыйм бу уеннарга. Бәйрәм үзенчәлекле, шуңа Сабан туйга инде хәзер тамагы. Үзегез күргәнсездер, хоровод та бар. Үзегез күргәнсездер, кайынны да бизиләр. Матур инде. Троицаны Кайын бәйрәме дип тә йөртәләр. Бәйрәмдә кайынны бизәү йоласы бар. Бәйрәмгә җыелучылар кайын ботакларына төсле тасмалар бәйли. Күңелле җырлар башкарып, кайын тирәли, әйлән-бәйлән уйныйлар. Троица бәйрәме бар инде бездә. Ул Аккайын бәйрәме дип әйтә инде. Ул Аккайыннарга матур иттереп шул веревкаларны, шундый матурларны бәйләп куялар инде, конечно, шундый бәйрәм. Минеке кебек венокларны шундый ясап җырлыйлар киеп. Троица – это праздник единения, всеобщей любви. Как говорят в Писании, в этот день сердце сердцу весть подает. И мы стараемся у себя возродить этот праздник, возродить троицкие традиции. Надеемся, у нас получилось.
Бәйрәмгә православие дининдәгеләр алдан ук әзерләнә башлый. Әти-әниләрнең каберләрен сират кылып, каберләрен чәчәкләр белән бизиләр. Троицага килгән кунакларны самавыр чәе, коймак һәм бик күп тәм-том белән сыйладылар. Бәйрәмдә бүләкләүләр дә булды. Шәхси хуҗалыкларны кышкы бизәү һәм шәхси хуҗалыкларны җәйге бизәү бәйгесендә җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Баланлы авылында якташлар очрашу уздаганы Татарстан Республикасы Көрәш Федерациясының Мөслим районы буенча бүлеге һәм республиканың Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Мөслим бүлекчәсе оештырды. Сабантуй алды булгач, очрашуга кеше дә шактый күп кайткан иде. Бәйрәмнән безнең репортаж. Очрашуга кайтучыларны Баланлы авыл җирлеге башлыгы вазифаларын башкаручы Илгизә Гыйльфанова сәламләде. Бу якташлар очрашуы шушы авылда булган менә шишмә төзетү проблемалары бар. Менә шуларны хәл итү максатыннан шушы авыл җирлеген, авылда булган истәлекле урыннарны торгызу, менә шул максаттан үзе бер очрашу, күрешү. Баланлы мәктәбе директоры Фатих Стафин авыл тарихын өйрәнә. Баланлы авылы үзенең исеме белән шушы үзебезнең тирәдә үскән, бик күп күләмдә үскән балан агачларына бәйле. Шушы балан агачлары белән әллә кайдан күренеп торган үзенең кып-кызыл булып балан өлгергән вакытларда читтән килүчеләр бик кызыгып килә торган булганнар. Баланлыга барам дип, баланга барам дип. Шуннан безнең авылга Баланлы дигән исем бирегеп калгандыр дип уйлыйм. 90-нчы елларда Баланлыда күтәрелеш күзәтелә. Авыл совхозына күпләп техника кайта, газ трубалары, төзелеш материаллары ташыла. Йортлар салына, өр-яңа урам барлыкка килә. Мал тораклары мал белән тула. Басулар игелә, мул уңыш алына. Перспективасы саналган авыл җанланып китә, аңа яңа сулыш бирелә. Шушы эшләрнең башында торучы 1990 елда совхоз директоры итеп билгеләнгән Мөдәррис Имаевка авыл халкы әле бүген дә рәхмәтле. Собрание булды, собраниедә яңа совхоз турында әйттеләр инде җитәкчеләр, район җитәкчеләре. Шул вакыттан 97 елда мен монда директор булып эшләдем. Баланлы төп гомуми белем бирү мәктәбе үз эченә культура йортын, балалар бакчасын, җирле үзидарәне, китапханәне сыйдыра. Бинада тормыш кайнап тора. Якташлар очрашуда шунда узды. Мин Баланлы авылына, Азнакай районы Бурал авылына кунакка килдем. Бүген Баланлыда бик зур мотор чара көтелә, авылдашлар очраша. Без дә кунакка чакыру сәбәпле аларны котларга бәйрәмнәрен күреп, алардан ниндидер яңалык алып китәргә, яңалыклар, үзгәрешләр күргә дип килеп киттек. Мондый чаралар туган җирнең тарихын белү һәм онытмау, туган яктан читтә яшәүче якташларны барлау, берләштерү өчен кирәк. Түбән Камага 1984 елда армиянан кайткачтан чыгып киткән идек. Шунда яшәдек. Бик дәртләнеп, җитеп килдек, конечно. Очрашуга бик шат. Моны оештыручыларга вообще сүз әйтеп бетерә торган түгел. Очрашуга республиканың район шәһәрләреннән, хәтта чит илләр, Казакстан, Израильдән кайтучылар да бар иде. Ләйсән Сабирова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. 21 июньдә халыкара йога көне билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәм 2014 елда Берләшкән Милләтләр оешмасы тарафыннан игълан ителде. Безнең районда да йога белән шөгыльләнүчеләр бар. Йога берләшмәсе инде 13 ел дәвамында эшләп килә. Шушы көннәрдә анда Ләйсән Сабирова да булып кайтты. Йога ул бик борынгы практика. Ул тормышта баланс, гармония табарга, сәламәтлекне яхшыртырга ярдәм итә. Безнең районда йога түгәрәге инде 13 ел уңышлы эшләп килә. Гадәттә төркем һәр пәнҗешәмбе кичке 6да район мәдәният йорты янындагы спорт залында җыела. Бу юлы исә искәрмә ясалды. Башка көннәрдән аермалы буларак, һава торышы яхшы торгач, йога түгәрәге бүген ачык һавада лицей ишек алдында бара. Йога төркемен оештыручы Рәмилә Галимова. Ул үзе йога белән 15 ел элек Баулыда яшәгәндә үк шөгыльләнә башлый һәм күнегүләрнең сәламәтлеккә уңай йогынтысын сизә. Тормыш иптәше Фәни Сабый белән Мөслимгә күченеп кайткач, ул бездә дә йога төркеме җыярга була. Бу түгәрәк иң элек пенсионерлар өчен оештырыла, тора-бара анда төрле яшьтәге кешеләр килеп кушыла. Бронхитым бітті. Онарысың менің тізлерім ауыртадыр. Шөгәли алмайдырым, жүннәп бере алмайдырым. Еміне шул йога біле шүғылләне башлағаш, тіз ауыртуы тоқтады. Біз бет мұнда медитировать
та итәбез, анар дыхательный упражнениялар да бар безнең. Менә шуннан соң кешеләр, күп кеше депрессиядан чыга, анар стресслар бетә. Түгәрәктә 2 инструктор, Рәмилә апа үзе һәм Гөлфия Гыйльфанова. Тын юллары өчен күнегүләр өйрәтергә зуррак шәһәрләрдән тренерлар да килгәли. Йога белән шөгыльләнә башлаган кеше аның файдасын күрә һәм бу шөгыльне бүтән ташламый. Барбар хәрәкәт, бәрәкәт бит инде ул. Йөргәч, үзеннән аяклар языла, кеше белән аралашу үзе тагы бер бәхет инде ул. Барбар без монда теләп киләбез, теләп йөрибез, күнегүләрен теләп ясыйбыз. Без сюжет төшергәндә футбол уйнап йөрүче 2 бала да төркемгә кушылып күнегүләр ясады. Йога түгәрәге бушлай һәм бирегә вакытны файдалы үткәрергә теләгән һәр райондашыбыз килә ала. Лейсан Сабирова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.